Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинауға тоба койбір темалар турында. Татарстанда бузоқсына кетуінің бірінші ұшырағы тіркәлген, хукук бузушыларға нинди штраф яный. Дезинфекцияны күрген дә, ишеткән дә юк, шәһәрдәшләр җыештырылмаган подъездларга зорлана. Шолдагы предприятиянең берсендә бәхетсезлек ұшырағы тіркәлген, фаҗигада кем гаепле? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 67 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 20 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 9556 очрагы теркәлде. Аларның 8373 терелгән, 55 узган тәүлектә. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгында ата-аналарның мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында яңа ел тамашаларын үткәрү турындагы популяр сорауларына җавап бирделәр. Балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә барлык масса күләм чаралар тыелса да, бу яңа ел чыршы бәйрәмнәре гамәлдән чыгарыла дигән сүз түгел. Аларны балалар бакчаларында төркемнәрдә, мәктәптә сыйныфларда үткәрергә мөмкин. Роспотребнадзор күрсәтмәләре катгый үтәлергә тиеш. Илнең төп Кремль чыршы тамашасы пандемия аркасында үткәрелмәячәк. Татарстанда президент чыршысы булачак, әмма ул кайбер чикләүләр белән оештырылачак. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә Күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы идарәсе мәгълүматлары буенча яңа ел тамашаларында кунаклар саны чикләнәчәк, мәҗбүри битлек режимы булачак. Татарстанда бузоқсына кетүнең беренче очрагы теркәлгән, фаҗига Түбән Камада булган. Урынга коткаручылар һәм оператив хезмәт вәкилләре чыган. Ачыкланганча, 73 яшьлек балыкчыны 53 яшьлек ир-ат коткара. Татарстан буенча гадәттән тыш хәлләр министрлыгы матбугат үзәге хәбәр иткәнчә, бу урында бузның калынлыгы 4 см булган һәм бирдә йөрү тыелган билге куелган. Зыян күрүче хастаханәгә озатыла, аның исере хәлдә булуы ачыклана. Хәзер аңа административ штраф яный. Шолы сулыкларында тәүлек буе кизү туры оештырылган, дәүләт инспекторлары төркеме рейдларга чыга. Катгый кисәтүләр булга карамастан, балыкчылар көн сайын куркыныч боз өстенә чыга. Бүгенге рейд барышында исә 7 кешегә кисәтү ясалган. Я вот сейчас первый раз. Сегодня вы в первый раз, да, вышли? Да. А как толщину льда проверяли? Расскажите, пожалуйста. А у меня рулетка есть. А я всю жизнь занимаюсь рыбалкой. Не боится упасть под лед? Какой лед? Лед толстый. А как проверяете, что лед толстый? Ну как, пробуру, посмотрел, короче. Патруль төркеме Танайкадан Әгерҗи районының Кызылбор торак пунктына кадәр булган Кама акваториясын контрольдә тотачак. Вакытлыча коткару постлары шулай ук 8 районнарның балыкчыларның бозга чыгу урыннарында оештырылган. Убедительная просьба рыбаков, жителей города Верчелны, повременить с этим временем. То есть не давать детям пример, что выходить на лед это небезопасно. Вот. Совместно с ЗПСО-6 сегодня на Хивусе вышли, вот, посмотрели. Большое количество рыбаков получается, где вот навигатор, Альбатрос в этой части. Ну и в части старого города тоже пару рыбаков было. Узган елда сулыкларда 14 чалының гомере үзелде. Белгечләр калынлыгы 7 см-дан да ким булган бөз өстенә чыккан өчен 1500 сумга кадәр штраф янавын искәртә. Бәлик булмаган балалар тоткарланган очракта исә аларның әти-әниләренә 2000 сумга кадәр штраф яный. Лилия Гатина, Нурсултанов, яңалыклар. Шәһәрдәшләрне генә түгел, бөтен ил халкын шаккатырган яңалык. Шолдагы предприятиеләрнең берсендә бәхетсезлек очрагы теркәлгән. 19 ноябрь гадәти эш көне зур фаҗигага әверелә. 56 яшьлек эшчене станок үзенә тартып ала һәм анда ул берничә тапкыр әйләнә. Башлангыч мәгълүматларга караганда, бәхетсезлек очрагы һәлак булган кеше гаибе белән килеп чыккан. Эшченең гәүдәсе ит тарткычтагы кебек ваклана. Фаҗига инженер фәнни җитештерү предприятиесе килеп чыга. Әлеге очрак буенча тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан по данному факту возбуждено уголовное дело по статье «Нарушение правил безопасности при ведении строительных или иных работ». Проводятся следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. В рамках расследования уголовного дела будет дана правовая оценка действиям должностных лиц, ответственных за обеспечение безопасности на производстве. Расследование уголовного дела продолжается.
Прокуратура хезмәтне саклау турындагы законнарның үтәлешен тикшерүне башлады. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Соңгы 10 айда гына Чаллы шәһәре предприятиеләрендә 6 үлем очрагы теркәлгән. Подъездларны дезинфекцияләу эшләре көчәйтелергә тиеш иде. Чынлыкта исә аларны юу, җыештыру эшләре дә башкарылмый. Күпчелек микрорайоннарда яшәүчеләр идарә итү компанияләре эшчәнлегендә дәгъва белдерә. Чаллылар торакчыларның хакимият карарларын сонга сукмавына борчыла. Пандемия чорында Чаллыда 8000 подъездда санитар эшкәртелү үткәрелергә тиеш. Безнең төшерү төркеме ковидка каршы дезинфекция эшләренең чынлыкта ничек башкарылуы белән танышты. Влажная уборка должна быть в неделю, в месяц 2 раза. А я видел иной раз в месяц, 1 раз бывает. А дезинфекцию не видел. 65-01 йортында яшәүчеләр шикаятенә Яшьлек фон идарә итү компаниясе җитәкчелеге дезинфекциянең барлык күп катлы йортларда һәр көн саен үткәрелүен белдерде. Безнең мөрәҗәгатьтән соң нәкъ менә 65-01 йортында санитар эшкәртү һәм җыештыру эшләрен икенче тапкыр үткәрәчәкләр. Да, у нас проводится дезинфекция в наших подъездах. То есть помимо того, что мы проводим ее в лифтовых кабинах, то есть мы еще моем полы и поверхности. То есть обязательно. А как часто? Каждый день. Ежедневно. 51-01 йортында яшәүчеләр дә үз подъездларын санитар эшкәртүләрен күргәннәре юк. Дезинфекцию вы ни разу не видели? Ни разу я не видела. А вот листок, на котором должны записывать, когда убирались, у вас подъезда Нет, нет. Нет? Ни разу нет. Ко мне никто не подходил, я не видела, чтобы это висело. Камстрой сервис идарә итү компаниясында хәзер ковидка каршы эшкәртү эшләрен атнага 1 тапкыр үткәрергә кирәклеге билгеләнгән яңа карар турында иттеләр. Алар белдергәнчә подъездларны юу турындагы исәп исә мәҗбүри түгел. Почему раз в неделю? Каждый день же должна быть? Каждый день у нас обрабатывают только первые этажи. Ну что там? Каждый день. На основном постановления. Все специальные средства, все есть, все закуплено. 42-15 йортында яшәүчеләр подъездагы чисталыктан канәгать. Бирдә махсус чаралар белән дезинфекцияләү эшләре яздан бирле булганы юк. Коронавирусның беренче дулкыны вакытында торакчылар Роспотребнадзор таләпләренә җитдирәк карый иде ди бирдә яшәүчеләр. Хорошо убирается, а дезинфекцию я ни разу не видела, как делает дезинфекцию от коронавируса. 42-15 йортына хезмәт күрсәтүче паритет идарә итү компаниясе аңлатма бирүдән баш тартты. Шулай да телефон аша сөйләшү барышында күп катлы йортларда ковидка каршы дезинфекция эшләрен башкарылуын белдерделәр. Бу чаралар халык эштә вакытта башкарыла һәм йортта яшәүчеләр әлеге процессны күрмичә кала дип аңлатты алар. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Лечение близорукости у детей. Новый город 1408. Телефон в Набережных Челнах 35 75 75. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 39 23 23.